Хөрмәтле Татарстанлылар, кадерле дуслар, сезне Самара татарлары исеменнән ТАССР төзелешенең 100 еллыгы уңаеннан чыл күңелдән тәбрик итәм. Татарстан безнең тарихи ватаныбыз, бер гасыр эчендә республикабыз социаль һәм экономик яктан үсте, нәгъдә дөнья аренасына чыкты. Бу республика җитәкчеләренең акыллы сәясәте эшчән халкының тырышлыгы нәтиҗәсе. Татарстан дөньяга сибелгән халкыбызның терәге, таянычы, өмете, киләчәктә дә тоткан юлының уң һәм уңышлы булсын. Барысы эчендә рәхмәт сиңа, Татарстан. Бер гасырлык юбилеең белән яраткан республикабыз, барыбызны да бәйрәм белән.